Çömin hazır şuşu bit bilen berge tiyişmi? Ayda indir. Kaytabız. Как-то туйдырды da indir. Sen çok karab duras. Davay salfetka bir. Камиль, ты меня понял? Спасибо. Hani işlep yıkmamışsın? Oy, sen mine ulam. Koytkanını işitmedim. Taң atkança yürüysen. Нормально. Әті йықлай ма? Yok, әлігіне koytam деп шалдыратты. Мына кім ол таң атқанша ерейді. Әтеге простительно, ол бет ақша әшілей. Сен қоя бұлдың? Да, тәңе көпті. Әне, давай кофе ішеміз, ә? Ой, yok. Әне, сағатыңа қара. Дұрыс. Сен тағын апаны сағынып, илап отырасың ба? Неге олай деп айтасың, ә? Бұл нәрсе. Апаның менің кішкене шақлар бет. Құлайынды олам, апаңны ғына түгіл, өзімнің яшілігімді сағынам. Сен нәрсе, әне? Әлі енді өзімді қартайдым демекші боласың, ә? Несмей, сен гілер, гіл матур. Шанмайсың ма? Әзір. Келелі мұндан. Қарайлы кізгіге. Кімні көресің? Ой, ну, ақ шешлерін бояу астына яшірген бір бір қыз. Әне, мұна шыл философияңына мұна керек мен. Мен бет сен айттым. Сен гіл ер, гіл матур деп. Башқа бір кімге де, біреуге де шанма. Апаңның жер шетіндегі Англияда қолып тіпленуі жетмеген, енді сен де Америкаға кетем деп өзегімні үзесің. Әне, біріншіден Англия жер шетінде түгіл бей. Екіншіден мұна сен апа білен күніне скайптан неше тапқыр аралашасың. Әминім білен. Мен шол түн ортасындағына көрішсәк енді сенің білен. Шулай. Әтейің де мен де шул күн түн іш деп шабабыз. Сенің де әлі оқу, әлі достар, әлі қызлар. Қызлар алар әне өзлері меймарттан ерейлер, шынасың мы? Юқлайын дейін зерің. Артыңнан жерге ирік бермәз бірсіне де. Анысы дәрес.
Ул бит бөтен җирдә минем янда кебек, әни. Мәктәптә бергә, универда бергә, гаилә бәйрәмләре дисәң дә, әни, әтисәнисе белән шунда да инде. Безнең туганнар диярсең аларны. Ой, кызлар алар туган дип кенә йөрмәй. Әни, минем уйда кызлар кайгысы юк бит. Әнә сессия башланады. Сессия дисең, бер дә укыганың күренми. Мин киткәндә йоклап каласың. Син кайтканда инде мин яткан булам. Әтиеңнең дә башында гел эш тә эш. Кайтып керәм. Болын када йортта япа-ялгызым, шушы караңгы тәрәзәләр генә каршы ала. Рәтләп яши башларбыз дип йөгерә торгач, бер-беребезне күрергә дә вакыт юк улым. Әни, әйдә иртәгә. Нәрсә? Бүген икән. Мин кич бер кайда чыкмыйм. Клублар, боулинглар барсы да отменяет сәне. Ой, улым. Кичке ашта бергә утырырбыз. Вәгъдә. Бар, кіріп Давай, ят. син дә ят кіріп, тыныч йоклар, әни. Тыныч йоклыгын бар, ят. Нәрсе язасы? Йокла. Булай, юк бар, караштырып утырам. Юк, бар. Әнеге яшересің? О, син нәрсәле? Төн уртасында кайтып үзеңнең һөҗүмгә күчүеңне таба башыңа төшмәсен дипме? Элдер Әхметович белән очраштык. Үзенекен сөйлейді. Мактанырга яратканын беләсеңме? Синең хәлеңне бер генә тапкыр да сорашмагандыр. Хей, бик кирәк тема синең хәлең. Үзең бит аны әллә кемгә күрәсең. Луиза, кирәклек шу. Ә бизнеста ансыз булмый. Ай, гомер буе шулай дидең, ә? Әйдә, ашсың киләдер. Юк, ашысы килмий әнисе. Әйдә җатабыз. Bu güzel hanım nişleptir ofiste kişede bugün de görünmedi. Исәнмесез, Фәдис. Sen misiniz? Мин ничәдә килеп кайчан кайтып киткәнем дәфтәрегездә теркәп барасыз ахры. Bunun için defter de gerek mi Louise hanım? Benim için bu dünyaya kıyaş nurları da bardık sizni görgenden sonra inne. Белмәгән идем. Бу офиска нигәдер соң арада йышладыгыз. Ay, qarani bu Fədis Ramazan için. Эшегез ничек бара? Zarlanırlık tugul. Kimdir sata kimdir ala. Kuşumsuz minik desek de kuldan kulga yaxşı gına kuşup yürüyeli. Kınneşem mi sizden gereğinizden Louise? Нишләп икән? Ali şunu sınaptırayım. Nişik kurukmuşa şundi şiber hanımның bir üzüngene uramga çıkarıp jibere iken ola. Ой, телне биреп караган инде сезгә. Исәнмесез? Hayırlı gün. Кызлар, барыгызга да сәлам. Мин узакка түгел. Имза куясы документларны гына карап алам. Луиз Зариповна, Fədis Ramazанович sizga tag'in baylanirga batashami? Аның теленә шайтан төкергән инде. Kimga kompliment, kimga muhabbatli qarashlarga. Соң бердә сизмәйсезме, сезне күрүгә күзләренә тиклем җылынып китә мискиннең. Нишләп мискин булсын? Гарип гәрәбә түгел. Үзенең хатыны аркасында бөтен хатын-кызларны бер калыпка салып, теләсә кайдан җыл эзләп йөри хәзер. Чөнки җаны туңганымын, әҗылдырлык кешесе юк. Сөйләүләренчә көндә мәхәббәт яңартып тора түгелме? Үзләре йөгереп килгәч, әмнә сезгә чынлап гашык булган күрәсең, өмет сала күрмәгез тагын башыгыз бетү бар.
Ой, кызлар. Әйе, кер. Фәдис Рамазанович, сатуға дип әзерленгән документлар. Кичә сораган идегез. Рәхмәт. Калдыр. Ярый. Элечка, кат итеп кахва керт әле. Баштан түзелгән сценарийны пыран-сыран китереп бетердегез инде. Яңа ел бәйрәмендә иң креатив номерлар гына булырга тиеш. Әмине, әйттем бит инде. Преподларның үзләрен катнаштырырга кирәк. Җырласыннар, бийсеннәр, маскалар кисеннәр. Менә сезгә, пожалуйста, креатив. Ә без кул гына чабып торырбыз. Наил, синең тәкъдим чыгып кала. Безнең студактивта кул гына чабып торучылар юк. Булмас та. Ох ты, Ойдар, вообще шәбәйттең. Молодец. Конечно, тикмәгә генә студактив председателе булып утырмый инде ул. Көлмәле Адилә, ярты эштә эшләнмәгән монда. Җәй көне футболда волонтер булганнарны чакырырга кирәк. Алар белән эшләү рәхәт. Катнашабыз дип атлыгып торалар ичмаса. Атлыгырсың да универсиада авылындагы общагага эләгәсең килсә. Мин жүләр булганмын. Волонтерлыкка алган килеш. Авылда җиләк җыясы, әтиләргә булышасы, пешән әзерлисе бар дидең бит. Син калмагач, мин дә кайтып киткән булдым тагын. Анысы әйтмәсәң дә билгеле. Ә минә кайда фигура там, ә минә кайда фигура тот. Эй, кагылман Наилгә. 4-нче класстан бер партада утырып укыган яклаучысы бар аның. Иптәшләр, кузгалмыйбызмы? Ошысы килә башлады. Көн сайын нинди ашау инде ул, ә? Ой, ашау дигәннән. Әдилә, безнең кичә кыздырган бәрәңге калдымы? О, бәрәңге. Кичәге булса да тәмледер улаймы? Тәмле иде. Чынлап та, кайтыйк әле. Ач килеш бош бөтенләй эшләми. Яра, шуның белән яңа ел тамашасына әзерлек тәмам дисез инде. Яра, ашау дип кытырттыгыз да. Ура! Ура, ура буларга. Аска төшәбез әйтәмдә, буфетка барыйк. Бәлки массаж сез яратканча. Бәлки, бу кагазларны эштән соң калып бетерерсең. Аңладым, ярар. Алло, әйе, килеп җитәм дидем бит инде. Кызый, син әзрәк күзеңне ачып атлый беләсеңме? Мин? Үзеңә кара. Күрәләтә кеше өстенә менәсең. Шәлпәреме. Тотасың да рәтләтәсең инде. Кызый, син бу айфонның күпме торган чамалыйсыңмы? Хи, сыдырылмаганда. Сыдырылса да түләргә кесәндәге тиеннәрен җитмәс иде. Бәхетең. Нәрсә?
Коралі мені ғайыплемекші була. Үзің келіп бәрілдің бейт. Орбалы. Кім арбалыдыр? Шылғына жетмеген еді. Bir әлі. Нәрсе мәлжірәп кіне сүртәсің. Нешесің? Нәрсе мен страус көбік шұғып аласың. Мұнысы тағын. Іштейінлік мороженое аша бермесең. Әсің аштан кеп, ир егіт исімі ертәсі юк. Ақша санаудан бошқаны білмейсің бұғай. Әсенға қысқышық әзірек түйнағырақ та болсаң ярар еді. Тілің еді шобата, дәді шобата қатылы. Мен қайттым, Луиза. Бек яқшы шешінейді. Дайын керек. Нәрсе, Камил де үйдем әлі. Нешік болған әлі бұл? Бір генә күн булса да кешкі ашқа бір гөліп, жиғыласы бар екен. Әйе, ендері. Бұларын айтам әлі. Бізді әби біле бабай жасап қоймасалар еді. Олай демейін дешмасам. Ай, ату жүрегім дірт етіп қоя. Маршалма, Елдар Ахметович біле құда болып алсаң әлі. Кәнәфейіннен шырсалар екінші күнні. Бүтәнше сөйлер едің. Кезгіне ашмиялы, Луиза. Оның қанатларын көтеріп тұрушыларыны қылы. Ярар, мен шешініп үйініп алам. Ұзақлама, аш суына. Әне? Бірер нәрсе болмағандар бет? Нешлеп олай дейсің? Соңғы араларда кәйфін жоқ деймі? Тәждебе жүгіреміз бет. Арытқандыр. Сен ялай, қызметкерлерің ішлесін. Олар да ішлей. Яңа ел алдымнан біздің тур фирмада бірсінің де тик тұрғаны yok. О, шүлме қаршы. Ялқауларша бәліш деп аталайынды бұл. Әті еңді ярата. Исі, әне, сен гіне шулай дәмлі етіп шыр аласың. Роза апаң да шулай дейеді. Олар нәрсе, яңа елға қонаққа қайтырға жиыналар ма? Балалар білән юлда жүрмәсілер. Нешево, қайтмасалар өзіміз барырбыз, жоққа бұршылмағыз. Лондон біле Қазан арасында самолет түсіп тұра. Абау, самолет дегеннен бүтінне башымнан шыққан біті. Ленизі шалтыратты, ертеге Қазанға қайта. Қаршы алырға керек бұла. Қайта дейсің. Нәрсе бажай жоқ мұны өзігіне қайтамы? Өзігіне шул, нәрсе ойлағандыр. Балдыз қар вақыт өзі репертуарын дайымы. Әлләй, уже оқып отыра. Англичанка. Ярыла сен көз түшіріп алуға ятлайсың. Әмінде тишік қатыр, зачетқа кіргенші. Барыр бүтінісі құйылы бітешек. Сушки бар. Ипи бар. Кефир бар. Мороженое yok. Сен кибіттен тундырмасыз шықтың ма? Әміне. Ей, бір жүлері арқасында. Нүкі. Одиле, шул ғадетің. Төбіне тұз қоймасаң, шықтым мен кибіттен. Бәлки ол сенің мәхәббәтің болып, сенің қошыңа шыққандыр. Ей, қызый. Фу, шушы мажорик ма? О, менің сүйген ярым білесің мененде болашақ. Оқ отқа отланған принц қына деме. Принц түгіл. Ол шундый, міне шундый яғымылы. Әдәплі, кинодағы артистларға ашаған.
Әминем дип кенә күземә карап тора. Физиканы сурнына эше. Спорт белән шөгыльләнә. Инглизчә, татарча, кытайча рәхәтләнеп сөйләшә. Дәмәке тартмый, sıra оракы эчми дип өстәргә оныттым. Әлбәттә. Без аның белән кинода яки театрда очрашабыз. Безнең урыннар туры килә. Бу сәхнәне күрми. Күз кырые белән гел миңа карап тора. Бер заман мин дә моңа борылам. Һәм шунда мине ток тота. Мин сихерләнәм. Башка бер кемне күрми, ишетми башлыйм. Эй! Вообще романтичный түгел. Беләсеңме? Менә син юл аркылы чыгып барасың. Син машина бәрә яза. Һәм шуннан шундый чибәр, кара бөдрә чәчле егет чыга да сине күтәреп ала. Һәм сиңа гафу үтенергә тотына. Син күзләреңне ачып җибәрәсең. Һәм сезнең карашлар очраша. Бүтән кинода да шулай танышалар. Беләсең килсә. Адилә. Мин берәүгә дә гашыйк булмасам. Мәхәббәтнең нәрсә икәнен белмичә картайсам. Абба. Син гашык булган егет башка кызны яратса, алайда абау шул. Я улым, сөйләп җибәр. Ничеганда университетта тәртипме? Тәртип әти. Сессияда булмаса, бөтенләй тәртиптәсең. Укуларыңны булай да шул имтиханнар җиткәндә генә искә төшерәсең. Түләүле бүлектә укымасаң, стипендияның тиеннәрен санап тотарга туры килсә, йөгерә бар идең син, ә? Нормально йөрим мин. Ана Илдар Әхметовлар яңа елга Мальдивага җыенабыз ди. Безгә дә барып кайтсак, начар булмас иде. Син анда турларын үзең кара әле. Нормальнырак отель булсын. Быел яңа елны өйдә генә каршыларбыз диешкән ик түгелме? Дигән идек тә бит. Әхметовлар барганда без дә барып кайтсак. Мин за. Нәрсә за? Сессияң нишли? Борчылма. Алдан бирер, я соңрак сөйләшербез. Лучше соңрак, әти. Ярар. Уку качмас анысы. Сен инде ереңне ычкындырма. Диплом алуга өйләнештәгез. О, только не это. Какую үйлену? Кстати, менга виза килди. Майда Америкага. Кім біле, анда шап кетсе, бәлки гудбай Казан. Әне тәмле болды. Рахмет. Исән бул, улым. Нәрсә? Ике баланы без менә шушы өйдә ялгыз утырып калыр өчен үстердекме? Тутасың да шулай дисең. Кызыбыз ана чит илдә дөньяның артына тибеп яшәп ята. Әйе, тибә. Сен Англиягә баргач розаларның ничек яшәгәнен үзең күрдең бит? Аныкларны скайптан сөябез. Инде хәзер Камил да җир читенә китеп төпләнсә. Төпләнсе. Мин бер дә каршы түгел. Илдар Әхметов та шул ук фикердә. Тойлар ясап җибәрсәк. Туктыйсыңмы син шул сүзеңне сөйләүдән? Син хәт бер генә тапкыр булса да улыңнан сораганың булдымы, яратамысың ул? Инзираны. Инде ничә ел бергә укыйлар, бергә йөриләр. Причем монда ярату? Мәхәббәт булмаган җирдә нинди гаилә, нинди җылылык туссын? Әнисе, дөнья куа башлагач, кызыгына түгел, ничек суынырга белмичә йөрисең әле. Кечкенә фатирыбызда яшәгәндә без күпкә бәхетлерәк булганбыз. Син дә бөтен нәрсәне акча белән үлчәми идең. Заманасы шундый, әнисе. Үлчәмичә генә булмый. Акчасы да кирәк, малы да. Бит бер көнне барысы да өйлә дә кала. Мәңгелеккә китәсең дә барасың. Карале, теләсә нәрсә сөйләп утырма әле. Рәтле яшәү ушамый башлаган. Нәрсә җитмидер сиңа? Нәрсә җитми? Белмим. Бәлки югалган җан җылысыдыр.
Аша, суына. Рахмат. Бишара Нойль. Причем мында Нойль? Бәрәңге тәмле ме ди? Үзләре рәтләп ашарга да пешермиләр инде. Тапкансың борчылыр әйбер. Аш ятмыйлардыр. Барыбер, жалкы бит. Одилә. Кызый. Белдем бит сереңне. Нинди серне? Син гашыйк булгансың. Кемгә? Нойлгә. Әйт инде, әйт. Әй диген. Күлдермә әле, топтың әйтер кеше. Нойлның ике күзе дә синнән башка бер кешене дә күрми бит. Кем-кемне күлдертәдер? Мин сиңа кырык аңлаттым. Ул минем авылдашым, сабакташым, дустым. Туганым да дисәң була. Ул да миңа нәкъ шулай карый. Ә менә син... Белмим. Бер дә авылдашыңа караган кебек карамый әле ул сиңа. Сезнең арада мәхәббәт. Ләбүт. Юк. Син мәхәббәтне булай гадиләштермә. Ул безнең Наил кыяфәтендә берничек тә була алмый. Юктыр шул. Ике мөгезле, куйрыклы, битенә мороженое сланган албасты рәвешендә генә булса инде. Албасты түгел. Просто бер җүләр. Мажорик. Үзен дөнья кендеге дип санаучы бер мәхлук. Кая җыйнасың иртә бит әле? Автобуста пробкада утырсаң, булыр иртә. Соңга калсаң, эштән куырга да күп сорамаслар. Кем кулсын инде сине? Син бит ул салонның иң шәп фотографы. Көл инде, көл. Талантлы. Көлмим. Шундый чибәр, шундый яшь, үз эшенең остасы. Егетләр салон буе мине төшер дип чиратка басканнар. Ах, Әминә туташ. Былтыр минем белән курсларга йөрсәң, Адилә дип ахылтарлар иде. Синдәге кебек рәссам күзе юк шул миндә. Мин бу шибәр ханымны бүген инде күрмәм дип курыккан идем, бәхтем бар икән. Исәнмесез, Фәдис? Сез нәрсә, безнең агентлык турында онытып, башкалар аша виза юнәтеп йөрисезме? Сезнең хакта, сезнең агентлык хакында онытырга мөмкинме дисең, Луиза ханым? Юк, монда кагазлар гына кертеп барышым иде. Эш буенча. Эшегез уң булсын. Луиза, эшнең мәңге бетәсе юк аны. Бер ресторанга кереп утырып алырбыз. Теләгегез булса, рәхим итегез, миннән башка гына. Луиза, тыңлагыз әле. Сезнең шундый хәлдә калганыгыз бармы? Дөньясы салкын, шан эши, ничек җылынырга белмәйсез. Юк, көлмәгез. Нәкъ шул чакта юлыңда берәү эшри да, бөтен дөньяңны ялкын чорнап ала. Сезгә артист булырга кирәк, Фәдис. Теләсең, тыңларга теләмисең. Син бит мине теләсә кайсы итәк артыннан ияреп китәргә риза булган бер мәхлук кына дип уйлыйсың. Фәдис, анысы инде үз тормышыгыз. Теләсә нәрсә эшләгез. Артист дисеңме мине? Өеңдә җылылык таба алмасаң, теләсәң инде роль уйнарга әзер буласың икән ул. Фәдис, гаиләсендәге чүпне ишек төбенә түгүчеләрне җенем сыймый. Гафу итегез. Нишләп син башкаларга бер дә ошамаган ул, Луиза? Кызыксынганым юк. Сау булыгыз.
Все, болды. Қалған барыларны тұзласақ та бола. Нешек әлі бүгін 2 лекцияға сабырлығың жетті. Скукота. Камиль, может, прогуляемся? Кальянный окребіз ме? Жұқла, индер, ғафу. Менға аэропортқа барға керек. Ты чё? Қоя ішасың? Бүгін Америкаға кетіп баруын түгілдір бе? Йо, біздің Америка майдағына әлі ол. Ай, жду не дождусь. Жұқла, Брюссельден әнейінің сіңлісі қайта. Шуны қаршаларға керек. Клёво. Камиль, а можно я с тобой? Тачканы пока мында қалдырам да. Йоғын индері, қай часпек башлана. Чо туда-суда ерігі. Сиңа менен қошарға себеп кіне болсын. Ярар, ертегеге қадар. Сен нерсе, Камил? Сондай қыз сені убәрге өріле. Сен пұт шекілі басып тұрасың. Пұт? Нересі ол пұт? Стукан. Шаққата месет, Айдар. Татарша әлі сіздер білесің. Менің татаршам Қазанда туыпты 50 миллигіні. Бізге Петербургқа келіп кет, үйретірбіз. Әби бабайның қолына әләксәң ме? Біліп қарға бола. Брюссельден қайта дейсің. Туғанығызны әйтем. Туған апайың Лондонда, сен Америкаға жиынасың. Қазанны тарсынасыз сіз, ә? Қазан нәрсі, бір ауыл енді. Қатта сіздің Петербург білән шағыштырғандады. Алай демес едем. Қазан матур шәһәр. Қайсыдыр яғы білән магнит кебек тартып тұра. Тартмаса, патша қаласын қалдырып, мұндай оқып ермәс еден енді. Менің әби бабай Қазаннан бет. Бәлекейден татарша сөйләшергә өйрәтәләр иде. Әле білсәң, Қазан қызына, татар қызына үйләндіру. Әйтем аны, кішіше фатир снимать етмешет, общагда изаланасың. Қызлар күзәтіп бересің екен. Фатир керекме? Общагда қызы, көңілі, шын, мә студент тұрмышы шында бет. Чөті бір шибергейгеда қармақ салғаныңына көрінмей. Сәғәті сұқмағандыр әлі. Ярый сен Индираны көптәннен ұшыратқансың. Индираны тәпи ери башларынан білем көбік. Бір адамда миннен қалмас еді. Ярый әлі универға өз тачқысында ери һәм йоқларға өзлеріңе қайта. Аңа сеннен башқа бүтән кіші керек мейдір инде. Алайса сен кеш фехтованияға келмейсіңдір инде. Үлгірге қарап, неше келіп шығар. Ладно, давай, кеттім мен. Ой, сіңлім, бек зор рахмет бүләклерің үшін. Ей, апам. Ажайды да алып қайтасың қалған. Аның арқасында мен де біраз жалайтып алған болар едім. Жесіне сен неше кедесің әлі? Сенің құйрығыңны тұту. Соң сенің қаққағына қайтып көрінуі бетіңді аның, шулай бе? Шулай. Мен де, кстати. Әнім, сен бет әлі фехтование деген едің. Меңа қарама, мен әлі тізгіне кетмеймін. Көріп тоясың. Қайтсағызсың, ә? Ей, Саша яңа ішке орнашты. Қайт деп қыстамадым. нәрсе жеміре? Шүп жия. Тұқта енді шүп деме ешмаса. Соң шүп деме не дейім. Брюссель халқы біздегі сыман юртын хлам білән тутырмай. Яңа суытқыш алса, искісін шундуq урамға шығара да қоя. Телевизорында, диванында шулай ите. Саша шуларны жия тұрған ұйышмаға кірді. Саңаларını жиып тұзламайлардыр бей. Тұзламайлар инде. Қойсын Африкаға жіберелер, қойсын саталар. Янда, яңа машина алсалар, ескі машинасына тикілім шулай шығарып қоялар. Машина мәселесінде бізде де шулай янсын. Ярарсан Ахаман Сашының ішін сөйлеп отырырға. Сіз өзіңіздің сөйлегіз. Егер майтарасыз? Низа апа, нәрсесін сілерге контакттан да, ватсаптан да барсында сеңа жіберіп тұрабыз бейт. Шулай сол. Әкәмәт шулай ма? Күрішке сөйлешірге сөзде қалмасын енді. Та енді нешләп қалмасын сіңлім.
Син бит үзең графиняларың, баронессаларың турында. Менә кунакка кайткач рәхәтләнеп, иркенләп сөйләрмен дидең. Я сөйлә инде, сөйлә. Соң ул графиняларны сөйли башласаң, ой түгел, йолтырга кирәк булачак бит үзебездә. Соң рәхәтләнеп торып була шул арада сине, әнә Сашың да сагынып кайтып төшәр. Куя шул Сашыны. Мин бит сезне сагындым. Туганнарымны сагындым. Рәхәтләнеп үзебезчә авыз тутырып татарча сөйләшеп утырыйк әле. Балаларыңны өйрәтмәдең шул. Соң күпме әйттем, кечкенәдән татарча өйрәтмәсәң, аннары мәңге өйрәтеп булмаячак дип. Булмады инде. Соң эштә картлар йортында гел инглизчә, өйдә гел русча. Саша да пусть не забудут свой родной язык дип балалар белән гел русча сөйләшә. Родной языгы. Үзеңнең дә тел сына хәзер апам. Ярый әле шул синең белән гел татарча язышып, аралашып торабыз. Шул гына тотып тора. Карагыз әле, кызлар. Бүген берәр ресторанга барып килсәк, нәрсә дисез? Ой, жизни менә зинһар бүген генә түгел. Апаның табыны да 5 ресторанлык булды. Хәтта диетымдан тып җибәрдем әле монда. Ане, мен киттім, ұзақ тұрмам. Лиза апа, сен белән без кич белән нарда уйнарбыз. Окей? Окей, инем, окей. Тик башта бүләк күчтәнәчләр алып, мондагы картлар йортына барып кайтырбыз әле, яме? Ярар. Ярый, кызлар. Сез утырыгыз, серләшегез, мен үз эшләремне карыйм әле. Менә шулай. Гел үй сакчысы булып калам. Соң апам, эшең бар бит. Ник ул турагентствоң өйдә генә утырып алып бармыйсыңдыр? Эштә үй җылысы юк шул сеңлем. Ярар, юл арыткандыр. Бүлмәңә кер, әйберләрне урнаштыр. Аннары сауна керерсең. Икәү керербез. Элеккегечә парланып утырырбыз. Мин саунага. Ярар. Сәлем, Камил. Кемгә эләгән? Фехтованиега. Әле өлгерәбез бит. Кил безнең яңа мафия уйныйбыз монда. Минем яңа килдем дигән. Кертерләр. Әйдә. Ой, сеңлем, син яраткан кремны әзерләдем. Ой, ташка сибәргә дип, әрем төнәтмәсе дә бар. Син әйтмешли рәхәтләнеп, серләшеп, сөйләшеп утырыйк әле. Апам, бу нәрсә? Нишләп әйтмәдең? Нишләп? Нәрсәне әйтмәдең, Луиза? Ни булды, кызлар? Әйдә кер. Җәмәгать, күреп калдыгызмы? Бу Камил,
Ул да булачак банкир. Бер төркемдә укыйбыз, бергә фехтованиягә йөрибез. Шын дус, Казан егете. Таныш булмаганнарга таныштырып туру кирәкми? Танышмаганнар танышырсыз. Шәп әйттемме? Шәп. Сен һаман үз репертуарыңнан. Сәлам бирдек барыгызга да. Монда студентларның каймагының каймагы. Студактив. Әйдә утыр. Әйдә менә сиңа да. Әле уйный башламаган идек. Без мафия уйныйбыз. Әйдә, карталарны корыйбыз да һәм кире куябыз. Не болды дейм мен сізге? Нәрсе яшаған далы өзі? Бүтін сюрпризні алдан ізлеп табасың сен, Ленизда. Сюрприз дейсің? Яңа елны қаршыларға Ленизда біздің білән Мальдиваға барса деп номерлар білішкен едім. Неге? Бекі жоқшы. Сашында шақырайық. Ризалатыны өз естіме алам. Африкандар суытқышсыз да яшап тұрырлары е. Сіңлім. Камил, син дә безнең Әминә кебек бик везучий ахры. Әминә кичә дә җиңгән иде. Миңа бер генә булса да җиңергә бирегез инде. Бәхет эше инде. Кемгә ничек елмая? Карап карыйк, кайберәүләрне елатмас микән? Әйе шул. Берәүләрнең тәкәбберлегенә тисә елатыр да. Камилнең бәхете бар аны. Мафида да, нардыда да бөтенесен чыгып сала. Мин җиңеләргә өйрәнмәгән. Әйдәгез, әйдә уйныйбыз. Апам. Сіңлім зинағар. Апам үйдегілерге де айтмадың ма? Юк. Yok, sen şuraya kol kuşurup oturga жинасың әлі, апам. Сеніңше не ішлерге тиішсің мен? Әйдә мен жизни белән үзем сөйләшәм. Кирәк ми сіңлем. Әлегә барысы да ачык түгел. Төгәл анализлар көтәм. Бәлки әле өмет бардыр. Апам. Сіңлем, Лениза зинһар. Әлегә бу хакта онытып тор. Яңа ел алдыннан, бәйрәм алдыннан, сәфәр алдыннан барысының да кәйфен төшерикме? Бәлки әле өмет бардыр. Апам, нәрсә сөйлисең син? Син нәрсә шунда океан буена барырга жинасың? Сиңа бит кояшты. Юлда ярама. Мин генә түгел. Син дә барасың булып чыкты. Нигә кирәк? Аңламыйм. Кирәк, сеңлем. Камил, кызганычка каршы син җиңелдең. Сине үтерделәр. Җиңелдем дигән иде. Бер җиңә әйтәм бит, бер җиңә. Син кызый, үзеңне әллә кемгә саныйсың бугай? Беренчедән, мин сиңа кызый түгел. Минем исемем бар. Әминә. Аңладыңмы? Әминә елый үкереп. Икенчедән, нәрсә, әллә тагын өстемә мороженое ыргытыр идеңме? Икенчедән, синең кебек мажорикларга да җиңелергә туры килә. Бакча баласы түгел. Аңларга вакыт. Истеричка, сиңа бу халкым белән бер егет тә карамый бит. Кияүгә дә берәү дә алмаячак. Психопатка. Син, авызыңны үлчәп ач әле, яме? Мин аның егете. Ул минем йөргән кызым. Сорауларың бармы? Безнең кызлар әллә кемнәрнең дә борынына чиртә алар. Әйттем бит, каймакларның каймагы дип. Әйдә киттек. Ярыгы кылычыңны алып кирмәгәнсең. Шәп әйттең, Наил. Коткардың. Син шәпшин дус. Дус кына шул. Оңгына көн булса да без бит барыбыз да бергә булачакбыз. Иртән дә, көндез дә, кичен дә. Якыннарың янында булуның һәр минуты, һәр сәгате дөньядагы бар байлыктан да җылы, кадерле икәнен ничек аңлатыйм сиңа, сеңлем?
Biz nidirişlerge tiyiş apam. Ana Жизнең. Тотынса үзенекен итмиме? Сашыныңмы? Күндерген бугай. Кирәк миде. Нигә алай дисең? Без аерылышырбыз мөгаен. Уларымнан бағып юрамагыз, сұрамагыз ничек диеп хәлең. Мәхәббәтне эзләп җылы эзләп, учларымда учак яккан әле. Мәхәббәткә табынганнар минем хәлне бәлки аңлар. Ак бураннар кышында җылы эзләп йөри җаннар. Ак бураннар кышында җылы эзләп йөри җаннар. Мәхәббәткә табынганнар минем хәлне бәлки аңлар. Ак бураннар кышында җылы эзләп йөри җаннар. Ак бураннар кышында җылы эзләп йөри җаннар. Ак бураннар кышында җылы эзләп йөри җаннар.